Мәгърифәтче, тел галиме, язучы, тарихчы һәм этнограф Каюма Насыри 1825 елның 14 февралендә элекке Казан губернасы, Зия өязе, Югары Шырдан, хәзерге Татарстан Республикасы Яшел Үзән районының Кече Шырдан авылында мулла гаиләсендә туа. Аның әтисе һәм бабасы филология буенча берничә китап язган гыйлемле кешеләр була. Башлангыч белемне Габдел Каюм атасыннан ала. 1841-55 елларда Казандагы Касимия мәдрәсәсендә укый. Аннары Казан руханилар училищесында 15 ел буе Казан руханилар семинариясендә татар теле укыта. 1871 елда Казанда татар балалары өчен рус-татар мәктәбе ача. Соңрак академик Радлов белән укыту методикасы мәсьәләләрендә фикер каршылыклары аркасында 1876 елда мәктәптән китә. Казан университетында ирекле тыңлаучы сыйфатында лекцияләргә йөри. Санкт-Петербургта нәшер ителгән фәнни журналларның берсендә аның Казан татарларының тормышларына сөнни ислам тәэсиреннән тыш барлыкка килгән ышанулары һәм йолалары дигән саллы хезмәте басылып чыга. Каюма Насыриның гыйльми эшчәнлеген югары бәяләп, 1885 елда Казан университеты каршындагы археология, тарих һәм этнография җәмгыяте аның бер тавыштан үзенең хакыйкый әгъзасы итеп сайлый. Шул рәвешле ул рәсми яктан фән кешесе буларак танылу ала. Каюма Насыриның Казан мишчаны Мөхәммәд Вәли Яхин белән берлектә татар телендә Таң йолдызы газетасы чыгару идеясе белән дә йөргәнлеге мәгълүм. Күп кырлы галимнең хезмәтләре татар теленә, әдәбиятына, тарихына, этнографиясына, эпиграфикасына, дәреслекләр һәм календарлар, сүзлекләр төзүгә, математикага, географиягә, ботаникага, медицинага һәм башка өлкәләргә багышлана. Күренекле библиограф Исмәгыйль Рәмиев аның әдәби һәм гыйльми мирасы хакында кыскача шундый йомгак ясый. Ул үзенең 40 еллык иҗади эшчәнлеге чорында барысы 37 исемдә әсәр яза, 24 кисәк календар төзи. Басылган китаплары 4000, календарлары 1200, барысы 5200 биткә җыела. Китап һәм календарларының басма саны 100-гә тула, күләме 350 басма табактан арта. Шуның өстенә Казан археология, тарих һәм этнография җәмгыяте хәбәрләре мәҗмугасында рус телендә татар этнографиясенә караган мәкаләләре басылып чыга. 1886 елда Кабус Нәмә исемле китабы русчага тәрҗемә ителә. Насыриның хезмәтләре турында рус матбугатында 300-гә якын мәкалә басыла. Каюма Насыри Казанда төрле фатирларда яши. Соңгы яшәү урыны туганы Габдел Бадих Мәзин өйенең түбәнге катында була. Шунда ул 1902 елның 20 августында 2 сентябрендә 77 яшендә ялгызлыкта вафат була. Җәсәде Яңа Татар бистәсе зиратында җирләнә. Каюма Насыри татар җәмгыяте үсешендә үз чоры өчен мөһим роль уйнаган шәхесләребезнең берсе. Аның фәнни һәм әдәби эшчәнлеге татар классик әдәбияты формалашуга көчле тәэсир ясый. Бөек татар шагыйре Габдулла Тукай үзенең исемдә калганнар әсәрендә кулыма Фәвакихл Җиләсә китабы төшеп, шуны укырга тотындым. Актыктагы шигырьләрен бик яратып укыйм вә аңларга тырышам. Бу китаптагы сүзләргә гаҗәпләнәм дип искәрә. Каюма Насыриның 610 битлек әлеге мәҗмугасы 1884 елда Казанда нәшер ителә. Ул шәрык әдәбиятыннан күчерелгән һәм халкыбыз телендә сөйләнеп килгән насихат эчтәлекле кыска хикәяләрне үз эченә ала. Җыентыкның соңгы бүлегендә татар халкының сөйләм телендә йөргән мәкаль, табышмак, җыр үрнәкләре, шул турында әдипнең фикер һәм аңлатмалары бирелә. Анда галим телебезне өйрәнү өстендә аз эшлибез дип аянычын да белдерә. Каюма Насырины искә алуга багышланган чаралар излекле һәм дәвамлы рәвештә үткәрелеп тора. 1922 елдан башлап аның туган якларында һәм Казанда тантаналы җыелышлар, фәнни конференцияләр уздырыла. Аларның материаллары айрым гыйльми җыентык итеп бастырыла.
Аның хакында махсус мәҗмугалар нәшр ителә. Матбугат билдәрендә 1945 елда хәтта Фронт татар газетасында мәкаләләр дөнья күрә. Татар педагогия техникумына Каюма Насыри исеме бирелә. Казанның элеккеге евангелистлар урамы аның исеме белән атала. Озак еллар мәгълүм булмаган Казан халкына мөрәҗәгать дигән кулъязма хезмәте табыла. Хәзерге вакытта Казанда Каюма Насыри музее бар. Яшел Үзән районы Олы Ашасыр авылында аның исемендәге архитектура һәм этнография комплексы эшли. Галимнең тормыш юлын һәм мирасын өйрәнү юнәлешендә күп санлы мәкаләләр белән бер рәттән татар һәм рус телләрендә махсус монографияләр, 2-4 томлык сайланма әсәрләре нәшр ителде. Каюма Насыриның тормышы шактый гына өйрәнелсә дә, бу өлкәдә әле башкарыласы эшләр байтак. Галимнең туган халкына калдырылган гаять бай мирасы үзенең өйрәнүчләрен көтә.